Мектеп укучыларының бүтін Россия олимпиадасы берничә баскычтан тора. Мектеп турында җиңү яулаган укучылар район күләмендә үз көчләрен сынарга килә. Физик тәрбия буенча теоретик һәм практик белем күнекмәләрен сынарга укучылар Мөслим гимназиясенә җыелды. Бу олимпиадада катнашалар укучылар, кызлар һәм егетләр 7-8, 9 класс, 10-11 класс укучылары. Бу биредә олимпиадада баллар буенча алга чыккан призлы һәм победительләр безнең аннан соң барачак Казан шәһәренә бөтен республика олимпиадасына инде. Сынауның теория өлешендә укучылар Олимпиада, Паралимпия уеннарының тарихы, атаклы чемпионнар, физик үсеш үзенчәлекләре белән бәйле сорауларга җавап бирә. Олимпиаданың бүген безнең менә практик өлештә гимнастика буенча инде укучылар үзләренең белемнәрен күрсәтәләр инде. Монда инде безнең укучыларыбыз инде 7-8 төр акробатик күнегүләр күрсәтәләр. Һәм инде һәрбер күнегү инде үзенең балы бар инде, бәясе бар инде. Шушы бәяләрне инде аннары берләштереп, шушы инде процессны чыгарабыз инде. Динара Баева Салауыз Мухан мәктәбендә физкультура дәресләрен әле 3-нче елын гына укыта. Бүгенге сынауга 2 укучы сыналып килгән. Олимпиадаларга килгәндә безне һәр вакытта дәресләрдән соң өстәмә кичке якта без укучылар белән шул 1-2 сәгать эчендә әзерләнәбез. Безнең инде укучылар үзләренең теләкләре бар, алар янып тора. Аларның бу физик культурада катнашучылары килә. Без инде үзебезнең программабыз бар. Программа нигезендә ошо пунктлар буенча без эшлибез. Олимпиада мөгаллимнәр өчен эш күрсәткече булса, укучылар өчен ул елга бер була торган зур сынауда. Биредә алар дуслары белән очраша, үзара осталыкта көч сынаша. Я люблю урок физкультуры, и по нему я готовлюсь к Олимпиаде уже 3 года. Каждый год я стараюсь стать победителем, также вырываюсь в Казань, чтобы стать там призером. Тренируюсь я после уроков или же вечером. Мы бегаем, занимаемся гимнастикой, а также баскетбол и футбол. Олимпиаданың муниципаль этабында җиңгән укучылар районыбыз данын республика күләмендә яклаячак. Мондый укучылар һич шиксез үзләренең генә түгел, гаилә әгъзаларының физик сәламәтлеген гомере буе кайгыртачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.